Гөлнара белән Сергей Мустаевлар гаиләсен Түбән Кама шәһәрендә бүлмәүчеләре юктырмаган. Алина, Камила, Артем, Артур, Никита, Тимур, Саша һәм Карина. Балаларның дүртесе мәктәпкә, өчесе балалар бакчасына йөри, ә олы кызлары Алина яңа гына медицина колледжын тәмамлаган. Беренчедән, өйдә һәр вакыт көлке, уен, шаяру. Бер кашанда күңелсез булмый. Берсе янында, берсе һәр вакыт ярдәмгә килә, якын кешеләр күп. Ничек әйтеп бетерергә дә белмим. Йөрәккә якын кешеләр бар. Һәр вакыт өйгә эштән кайтасың, күңел белән кочаклап каршы алалар барсыда. Нам купили альбомы, стерки, клей на всякий случай, точилки. Потом на ИЗО купили краски и много общих тетрадей. Потому что мы ведь 5, 6, 7 класс переходим. Еще купили карандаши для рисования для 5 класса. Обложки для тетрадей. Циркуль на математику, линейки. Гөлнара үзе Нижнекамск шина оешмасында җыючы булып эшли. Тормыш иптәше Сергей Нижнекамск нефтехим оешмасында механик. Мустаевлар гаиләсендә быел 1нче сыйныфка баручы балалар булмавыктан мәктәпкә әзерләнүгә дәүләт тарафыннан ярдәм күрсәтелмәде. Как сказать-то? Бу елны мәктәпкә әзерләнергә старший по дому 1000 сум акча керткән иде, нигә школага әйберләр алырга балаларга. Аблай дәүләт тарафыннан бернинди дә ярдәм күрсәтелмәде. Булай мәктәпкә җыелырга юк пока. Бөтен дәфтәрләр, киемнәр, сумкалар белән, наверное, һәрбер балага 10 меңнән дә ким чыкмый. Бер балага. Бер балага. Барысын да киендерү, мәктәпкә әзерләү эше. Ну, 1-2 зарплатага тора инде почти что. Алардан башка мин үземне күз алдына да китерә алмыйм. Яңадан тормышны башларга булса, үткәннәрне һәрберсен кабатлап, барыбер шул 8 баламны да алып кайтыр идем.